Bu sizning Shiratdagi Totar jiri. Siz uni qo'ylarda saqlaysiz? Nindi o'rinda? Ул минем килеп кирүүгә күренеп тора. Безнең шкаф янында шундый полкалар ясадык инде һәм шунда бөтенесе. Sizning ishim bu kim jonata? Якыннарым, дусларым, биредә хатыным менә килде. Гаиләм дип тә ялгышмам, төркемемне әйтсәм дә. Totar jirin Qozonda chiqish yasadingiz, Ufada, tog'a nindi shaharlarda, balkim illarda chiqish yasar edingiz. Кайларга чакыралар, мөмкинлек булса барырга инде. Siz sahnada biysizda, jırıysizda, ovurma ul ham nechuk o'zingizni tonusda tutasiz? Юк инде, миңа калса бирелгән бит. Тырышлыкны арттырырга гына кирәк, җырлап биргә. Формада булса, иң кыен нәрсәсе шунысы авырмы дигәне. Тазару менә минем үземдә бераз селкенмичә торсам, әле күбрәк ашый калсам, аннан авыррак биргә. Шуңа күрә